Мәскәүлеләрне бик сагынып килдек бу юлы, чөнки Кремль концерты узганнан соң инде шактый гына күп вакыт узды һәм менә яңа сезоныбыз да килеп җитте. Бу сезонны инде мәскәүләргә бик күрсәтәсе килгән иде. Шуңа күрә бүген кәефләр бик шәп булды. Концертның беренчесе тәмам. Хәзер икенче сеанс көтә безне. Хәерле кич. Менә без бүген штаб татар. Бүген тагын яратып бу концертны бик көттек без. Гүзәл Уразованы бик яратабыз. Ул концертларга бик җөрәбез инде. Менә без Мәскәүдә бер мероприятие штабсыз булмай хәзер. Бөтен мероприятиеларда штаб татар катнаша. Но менә иң яраткан безнең, значит, концертлар оештырган, конечно же, Globus Promotion. Вот, Айдар Шайдуллин, ул үзе бик профессионально шул концертларны оештыра. Менә аларның и сәхнәләре дә, и тавышлары да, ул бик аның концертларга ихлас, значит, карай инде аны бик тырышып. Шуңар аның, конечно, мероприятиелы Globus Promotion Айдар Шайдуллинның, алар икенче продюсерский компаниялардан нык аерылып торалар. Без аларга особо яратабыз, яратып килергә. Менә без бүген монда концертта, без 350 кеше штабтан, менә без әле монда җыелып, значит, фотога төшәбез. Значит, Гүзәл Уразованы без уже беренче тапкыр штабка да чакырган бар. Безнең аның белән бик яхшы элемтә. Менә безнең бик күп интернет пространствында подписчиклар. Безнең менә хәзер YouTube'та 6000 подписчик. Менә без алардан турында ролик төшереп инде. Монда бик күп кеше бүген алып килдек. Мәскәү концерты кайсы ягы белән истә кала дисәң, менә бүген көненә 2 концерт. Иң беренче чиратта ул шуның белән истә калачак. Чөнки беренче сеанс безнең 2-дән булса, икенчесе инде кичке 7-дән булачак. Көненә 2 концерт, ул инде җаваплы бер яклап, икенче яклап инде бик сөенечле, чөнки тамашачыларыбыз бер көндә 2 концерт куябыз бер залда, бер җирдә, бер урында. Икенчедән безнең Мәскәү тамашачысының кәефе белән истә кала инде безнең Мәскәү тамашачысы бик аерылып тора. Бүтән җирдә яшәгән тамашачылардан ул да булса ул шундый гади, эчкерсез, алар шул хәтлем җырларга, биргә, сиңа кушылып яраталар. Һәм шул ук вакытта алар югары сәнгатьне аңлап утыралар. Алар менә бүтән булган җырларыбызга кушылып җырлый алалар. Алар безнең буыннан буынга килгән җырларны да белеп, безгә кушылып җырлап утыралар. Шуның белән дә истә кала. Гомумән Мәскәү тамашачысы ул бик күп кырлы дип әйтим инде, чөнки безнең залда олы буын да бар, урта буын да бар, кичкенәләр бар, оныклар үсеп килә. Шуңа күрә безнең Мәскәү тамашачысы ул бик зур һәм бик яратып сагынып алган тамашачы. Шуның белән истә калачак.
Tesler, gökyüzün eller sibergen. Sabır edip, sinirine gidip, vakit aşağısına bilirgen. Siyer, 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 sır yazmışlara. Rüpler yağmurine yazılan, baktığın yanılır, uğrap yanılır. Siyer diğer kızın vallahan, siyer, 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 sır yazmışlara. Rüpler yağmurine yazılan, baktığın yanılır, uğrap yanılır. Siyer diğer kızın Güzel Irazova. Let's go! Hayırlı işler dostlar. İzlerler misiniz? Halleriniz düşük. Allah'a şükür. Bizdeki de evet. Я первый раз на Гузель Уразовой. Мне очень интересно посмотреть ее выступления, ее песни послушать. Я раньше слышал про нее, и вот удалось сегодня мне посетить это мероприятие, ее концерт. Пришел, потому что давно знаю эту певицу. Считаю, что она просто, наверное, на татарской эстраде одна из лучших певиц наших, как бы. Вот. Всегда источает хорошую энергию, как бы, и именно что очень душевный человек, поэтому, соответственно, и люди это, понимают, и всегда обычно море цветов, как бы.
Мен Гүзел Уразованың Инстаграмда отырам, подписчисы, и қара бараманы. Мен оқшай ол, Илдар Хакимовты яратып тыңлайым. Олардың концертларын бір қасында қалдырмай, йөрөйм, яратам. Ойдым Башқұртстандан. А какие песни больше всего нравятся или что в творчестве цепляет? Может быть, какие-то... Ну, не знаю. Концертлары душевные песни и мәғәнәле йырлары. И тормыштан алынған. Яратып тыңлаған йырларым вот ромашкалар, әте йыры оқшай. Нужны ли концерты на татарском в Москве Конечно, или нет? конечно, Почему? нужны. Почему Мы находимся, мы здесь, считай, год. Один раз только я в Башкирию приезжаю, и мне нравится вот ходить. Ну, постоянно не получается, но год, 2-3 раза бываю. А это важно или нет, что эти концерты проводятся? Конечно, важно. Почему важно? Ну, я человек творческий, наверное, мне так нравится, и музыку постоянно слушаю, и музыкальные каналы, и поэтому концерты вот как-то вживую смотреть интересно. Но это про музыку, а именно про язык, если говорить. Ике тілді әйбәт білем енді. Башқұртса сөйлесем, татарса и русса получается. Не знаю, национальность бардыр енді шай. Исполнительница, конечно же, наша великая Гузель Уразова. Вот, очень потрясающая певица. Вот, очень мне нравится. Ранее ходила на ее концерты в городе Уфе. Очень, у нее концерты проходят в масштабном уровне. Очень нравится, как она поет, как поет ее супруг. Исходя из, так скажем, сказанных слов уфимцев, рассказали, что на этом концерте будет выступать также ее дочь, поэтому очень хотелось бы послушать. Важно ли в Москве проводить концерты на татарском языке или нет? Или если важно, то почему? Да, конечно, я считаю, это очень необходимо. Во-первых, развивает какую-то общность среди татар, среди башкир, то есть люди становятся более сплоченные, вот, поэтому, ну, считаю, почему бы и нет. Мәскәү безнең бит инде башкалабыз. Беренчедән, икенчедән, Мәскәү иң беренче сәхнәләренең берсе, мин инде чыккан елдан бирле истә бик зур бер солянкага килгән идем мин. Һәм Мәскәү тамашачысы мине кайтып китмичә шул концертта көтеп утырганнар иде. Концерт ул вакытта бик узак барды, ләкин инде минем рейсым соңга калып, мин узак килдем ул концертка. Ләкин мин килеп җитешеп, алар мине менә шул көннән бирле көтәләр, шушы залларны тутырып, һәр вакыт алкышлап, зурлап көтәләр тамашачыларым. Шуңа күрә Мәскәү минем өчен аеруча бер зур площадка дип әйтим инде. Икенчедән, безнең бит төп сәхнә дә монда, Кремль сәхнәсе. Шуңа күрә безнең өчен менә былтыр Кремль сәхнәсен алу, мәскәүлеләрнең шул хәтлем зур безгә көч бирүе, алкышлар бирүе, залларны тутырып килүе ул безгә әлбәттә тагы да тагы яңадан көч өстәп җибәрде дип әйтимме соң. Киләсе менә арена концертларыбызга без шуннан старт алдык. Һәм бүгенге көндә инде Аллага шөкер без Татнефть арена концертларын эшләдек, Кремльдән соң, Уфа арена концертын эшләдек. Безнең өчен бик зур этәргеч булды мәскәүлеләр, шуңа күрә алар инде һәр вакыт миңа тугры калалар, минем иҗатыма,
Хәзер инде без бер буын гына түгел, балалар үсте, балаларның балалары үсә шушы концертларда. Ул минем өчен бик сөенечле. Шуңа күрә Мәскәү һәрвакыт миңа тугры булып калды. Шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә барчасына. Башlayamiz. Mana ko'rdingmi? Malay da bor. Әйе, малайларны күрдем. Аты birinchi konsertda bir malay yo'q malay. Go'zal chiqqanda, "О, mening murojaatlarim" deydi. Ну, bir hakimshik chiqqan. Bir hakimshik bor, normal. Aha. O'zi menga o'xshab turadi. Isming nechik? Menga o'xshaganda. Liana. Lianочка. O'zing o'xshagan deysingmi sen? Yo'q, bo'lay просто. Shotda men narsadir qildirib qoldirdim bo'g'ay. Lianочка, sen o'sgach 8 lет, nadir 9 yillik. Sizlar narsa сөйлей boshlagan. Lianочка, o'sgach kim bo'lasan, qizim? Воспитателем. Ko'rasizlaring bor ekan ana. Tarbiyachi bo'lar. Yarar, vоспитатель bu eybat kishi bo'lsa Ana, bo'ladi. qizdan so'ramasam da bo'lar, bu motnitsa bo'lar. Ой, ну на концерт Гузель Уразова и Ильдара Хакимова мы ходим каждый год, у нас традиция уже такая. Вот. Очень любим их творчество, уважаем, смотрим, как они развиваются из года в год. Вот. Сейчас первые шаги в творчестве делает их дочь Ларри. Очень за нее радуемся, очень талантливая девочка. Мен бүгін Гүзел Уразова концертына келдім. Мен аны бек яратам. Һәр елны келерге тырышам. Инстаграм челтәрендә карап барам үзе турында. Я считаю, что очень важно проводить такие мероприятия, потому что это сплочает наш татарский народ, особенно в Москве. Мы все-таки не в Татарстане находимся, и это одна из единственных возможностей, когда мы можем собраться, поздороваться, пообщаться. Это все-таки сплочает нас. И послушать татарскую музыку родную в стенах больших залов, это очень приятно для любого человека. Собраться все вместе, всем татарам, как говорится, большим коллективом, вот, хорошей, теплой, веселой, уютной компанией для того, чтобы отметить вот это мероприятие. Хочу сказать большое спасибо организаторам этого мероприятия, которые все-таки так сплачивают нашу национальность, вот, делают все для ее развития и процветания. Большое спасибо хочу сказать Гузель Уразовой за ее потрясающее творчество, за ее потрясающий голос и харизму. Yaşandı seni bulan şokta bildiğim ödenlerine şu hislerime jırlar edip yazsam sandılaşla sayran diye bir olsaydı dizge düşürende ismini sıyıp ağlattım nasıl Qadrli тамашачыларыма һәр вакытта телисем килә исәнлек, саулык. Ул инде безнең иң зур байлык. Саулыгыбыз булса, исәнлегебез булса, иминлек тә була. Эшләргә һәр вакыт куәт була. Эшләгән кешенең инде һәр вакыт рәхәтләнеп ял итәрлек җире бар. Алар киләләр шушы залларга, безнең җырларыбызны тыңларга. Аеруча инде алар һәрбер тамашачыларыбыз, безнең Мәскәү тамашачысы аерылып тора шуның белән. Алар элекке җырларны да бик хуплап, онытмыйча, бүген дә җырлыйлар рәхәтләнеп, күңел тутырып,
туйларда жырлап бейіп көңіл ашалар. Бір жырны да алар қалдырмайлар, алар барсын да истә тотып, яңасын да зурлап келелер шушы залларга. Шуңа күрә Мәскәү тамашачысы инде елдан ел арта, дип әйтим инде, ул сөенечле безнең өчен. Ни разу не было? Да, ни разу не было. Первый раз к ней пришли. Потрясающая певица, ее голос, это просто, наверное, татарской эстрады больше такого голоса нету. Также будет выступать ее дочка, хотим посмотреть на ее дочку, и супруг Ильдар. Концертов, так скажем, достаточно в Москве или должно быть больше? Я думаю, даже больше. Их должно быть больше, намного. Ну, в Казани проходят такие интересные концерты, такие солянки, которых у нас в Москве даже нету. Хотелось бы увидеть, да, певцов, которых тут нету. Очень она нам нравится. Я с самого первого ее сезона хожу на ее концерты. Ее самая первая песня была еще на кассете. Нам очень нравится творчество, и как только появляются концерты в Москве, мы стараемся их не пропускать. Когда они к нам приезжают, мне кажется, происходит какое-то шоу, не просто вышли, спели песню, что-то такое классное на сцене. Энергетика, да. Как они заводят зал, публику. Их пара в целом нравится, очень они так гармонично смотрятся. Да, очень гармонично. Да, семья их в целом. Смотришь на них и радуешься. Да. Еще вопрос. Важно, нет, проводить в Москве концерты на татарском, башкирском языке? Конечно, очень важно. Это сближает народ. Это сближает нас всех, наш татарский народ. Мы такие патриотки прям всего татарского, стараемся не пропускать концерты, различные мероприятия. Да, новые знакомства для всех нас.
Быел безнең татар телен сакларга менә бу перепись инде. Быел безнең 100 еллык Татарстан. Значит, 75 лет сугыш турында да, шуңар инде безнең штаб вопросларда бик зур тырыш эш алып бара инде. Без уйлыйбыз бу вопросларга оптимизм белән карайбыз и бүтән вопрослар тырышып бергә мин уйлыйм эшләрбез. Иң изге теләкләрем һәр вакытта шундай күмәк булсыннар, бердәм булып яшәсеннәр. Бер-берсенә һәр вакыт терәк булсыннар, чөнки алар бердәм, шуңа күрә мондагы традицияларда югалмый, туйларда да без аны күреп торабыз. Яшьләр өйләнешкәндә дә, телне дә, динне дә онытмыйлар. Менә алар шуның белән көчле булып яшиләр һәм шушы яшәү көче ул безгә дә дулкын булып килә. Минем өчен Мәскәүгә килеп, менә үземнең җырларымны бүләк итү, алар белән бердәмләшү минем өчен бик зур бәйрәм. Мәскәүгә килү. Шуңа күрә мин инде кадерле тамашачыларыма һәр вакыт исәнлек, саулык, тазалык, байлык телим. Балалары сау исән булып, сөенечләр генә китереп торсыннар. Иң мөһиме бердәм булып яшәсеннәр.